Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. Вәгазь телевизион ачык конкурсына 1 октябрьгә кадәр 100дән артык гариза килде. Алар арасында КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институтының филология, татар теле, әдәбияты һәм журналистика юнәлеше студенты Мәрьям Ибраһимованың вәгазе дә бар. Ул туган тел дип аталган вәгазен яздырып җибәргән. Әссәләму алейкум вә рахмәтуллахи вә бәрәкәтүһ. Газиз дин кардәшләрем, милләттәшләрем. Аллаһ Тәгалә төрле халыкларны, милләтләрне яраткан икән, демәк, моның зур хикмәте бар. Рум сүрәсенең 22-нче аятында әйтелә: "Аның күкләрне һәм җирнең бар итүе, анда телләрегезне, тән тесләрегезне төрле итеп яралтуы да Аллаһның бәһасез дәлилләридер. Хактыр ки, буларда хәбәрдарлар өчен гыйбрәтләр бар." Безне Аллаһ Тәгалә татар булып яраткан. Әлбәттә, бөтен милләтләр дә тип-тигез. Безнең милләтебез дә башка милләтләрдән артык та, ким дә түгел. Ләкин, әгәр безнең тәгъзиребез татар булырга икән, без нәкъ татар телебезне, гомумән әйткәндә, милли үзаңыбызны сакларга тиеш. Телсез милләтнең киләчәге юк. Шуңа күрә, бигрәк тә бүгенге көндә телебезне саклау һәм үстерү буенча безгә зур бурычыбыз йөкләнә. Әгәр без татарлар туган телебез өчен борчылмасак, аны кем борчылыр? Башка милләтләрнең үз туган телләре. Татар телен саклау һәм үстерү бу бары тик безнең генә бурычыбыз. Татар мәгърифәтчесе, язучы Гаяз Исхакый әйтүенчә, әввәл әхлак бозыла, икенче дин бетә, өченчедән ул халык үзе бетә. Шуңа күрә, халкыбызның киләчәге якты булсын өчен, динебез алга таба да, милләттәшләребезнең күңелләрендә якты нур булып балкып торсын өчен, туган телебезне онытмыйк. Мөмкин кадәр ешрак бу телдә сөйләшик, аралашык, бергәләшеп аны үстерик, киләчәк буыннарга тапшырыйк. Аллаһ Тәгаләнең әманәте буларак аны кадерләп саклыйк. Шуның белән вәгазем тәмам. Әссәләму алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Әйе, туган тел Аллаһтан әманәт. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, сау буллашам. Җомга көнебез мөбарәк булсын. Әссәләму алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ.